Студияда Булгар радиосы оештырган билге тапшыруу җыйнучысы Түбән Кама шәһәренең Адымнар күп телле белем бирү комплексында туган тел һәм әдәбият укытучысы Ялалова Зөлфия Фаилия кызым. Хәерле иртәләр булсын, Зөлфия. Хәерле көннәр, исәнмесез? Ничексең хәлләр, ничек килеп җиттегез? Аллага шөкер, бик яхшы килеп җиттек. Якын түгел. Ерак араларны якын итеп килдек сезгә. Шулай. Мөслим районы Исәнсев авылы кызы ул безнең. Якташ диярлек, чөнки бер тирә бәйнәмәкиләр бездә сездә. Бөтенебезгә бер. Котлыйбыз сине, Зөлфия, чын күңелдән. Бу без сайлап алган кеше түгел, син беләсеңме? Монда халык мәхәббәте ята. Халык үзе сине теләп сайлап алды. Зур рәхмәт миңа, оештыручыларга олы рәхмәтләремне белдерәм. Бик зур рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Без бик шат. Бүген ничә дәрес тыңлыйсың? Бүген минем 6 дәрес иде. Менә хәзер нишләтәләр инде сине укучылар? Минем шундай яхшы, бик яхшы ышанычлы коллегаларым бар. Алар инде мине алыштырып торалар бүгенгә. Алай булгач ярый инде ул. Әле менә гыйнвар безнең фышт итеп үтеп китте. Ничә икеле куярга өлгергән? Икелеләр куймадым әле өлгермәдем. Балалар фәрештә укытучы бит бу җәмәгать. Фәрештә укытучы. Гомумән әдәбияттан икеле куеп буламы ул? Әгәр дә менә бик сирәк очраклар була, инде ишен эшләмәгән очракта икеле куеп куярга туры килә. Ансы да булган иде мен. Әйе. Гел фәрештә генә булып тәйрәп булмый. Шулай әсрәк. Була. Менә миңа калса әдәбият укытучысы ул бит инде шундый бик хисле кеше бит. Бәлки киләчәктә шигырь язып карау теләге бардыр. Зөлфия Ялалова сүзләре, Фирзә Мортазин кие дип, бәлки без киләчәктә җыр тыңлыйларбыз. Юкмы дип. Укыган вакытта мин мәсәлән студент вакытларда шигырьләр яза идем. Иделе Макшарлан конкурсында да катнашкан чак булды. Аннан соң инде теге проза, хикәяләр яздым. Хәзер инде укытучы эшенә ныклап кирип киткәннән соң бу шөгылем бераз туктап тора. Бәлки алга таба Алла бирсә язармын да. Бәлки җәмәгать менә Зөлфия Ялалова сүзләренә иҗат ителгән җырлар да тыңлау мөмкинлеге безгә дә татыр. Инде Зөлфия, сәламнәрең дә бардыр. Әйе, сәламнәрем иң беренче чиратта әниемә, әти-әниләргә, туганнарыма, һәм инде мине Булгар радиосын тыңлаучы барлык тамашачыга, коллегаларыма, балаларга бик күп зур сәлам. Зөлфия, рәхмәт сиңа. Шунда уңышлар телибез. Алга таба да шундый бәйгеләр булып торсын, җиңүләр күп булсын. Һәм инде әлбәттә коллегаларның, укучыларның хөрмәтендә рәхәтләнеп яшәргә һәм эшләргә насыйп булсын. Амин, амин, шулай булсын. Сезгә дә барлык изге теләкләр. Рәхмәт.